И туган тел, и матур тел, әткәм-әнкәмнең теле. Дөньяда күп нәрсә белдем, син туган тел аркылы. Хәерле көн, мөхтәрәм җәмәгать. Э, бүген без э, татар филологиясе һәм журналистика бүлегендә белем алучы студентлар э, Казаныбызның мәркәзебезнең мәшһүр Бауман урамына кешеләрне сораштырыр өчен чыктык һәм инде безнең сораштыруыбызның мәсьәләсе, мәүзугы ул да булса Габдулла Тукай шәхесе һәм Габдулла Тукайны гомумән Казан кешесе әле дә белә микән, истә тота микән? Безне менә шул сорау борчый иде һәм бүген без шул шул сорауга җавап табырбыз дип өметләнәбез. Киттек! Габдулла Тукай сезнең өчен кем ул? Габдулла Тукай ул минем өчен бөек шагыйрь, әлбәттә, татарлар өчен бөек шәхес дип әйтә алам. Димәк, сез Габдулла Тукайның иҗатын өйрәнеп, балачактан ук белеп үскән шәхес дип саныйсызмы үзегезне? Уйлыйм, шулай әйтә алам дип, чөнки әти-әни, әлбәттә, миңа балачакта Тукайның шигырьләрен, әкиятләрен укырга бирделәр. Әлбәттә, авылда әби-бабайдан ишеткән бар иде Тукай, чөнки авылыбыз үзе Арча районында, Тукайның туган илендә әйтик, шул кечкенә илендә. Димәк, сез әле Тукайның якташы да? Шулай да әйтә алам, без, әлбәттә, Дусларым белән Тукайның авылында да булдык. Кырлайда. Аның музеенда, аның тарихы белән, аның э, эшләре белән бик э, таныштык. Менә бит Казанда да Тукайның якташлары бар икән. Здравствуйте, мы вот проводим опрос. Извините, пожалуйста, а вы знаете, кто такой Габдулла Тукай? Ну, в общих чертах. Я, я, я просто совсем недавно, второй день здесь, поэтому я... А откуда вы? Донецк. Ух ты, вы приехали на экскурсию? Нет, по работе. Где? А? У вас замечательный город и замечательные люди. Это я уже увидел. Потому что любому обращаешься, он тебе все остановится, бросит свои дела, расскажет, куда идти. Великолепно. Чистый, хороший, да. с, с таким оттенком прошлого, которое никуда не ушло. Он смотрит на эту колокольню. Ну, в общем, я, я уже побывал в Кремле, в общем, в восторге. Да, просто замечательно. Спасибо большое. Спасибо вам. Здравствуйте, можно вам задать вопрос? Вот, вы сказали то, что вы не говорите на татарском, но вдруг вы заинтересованы татарской культурой, в общем. А, знаете ли вы, кто такой Габдулла Тукай? Ну, конечно, это известнейший татарский поэт. Уровень чуть ли не Пушкина, примерно так. Какие-нибудь произведения Тукая вы знаете, знакомы с ними? Нет, к сожалению. Ну, хорошо, спасибо большое за участие. Привет, девчонки, мы проводили опрос, хотели вас спросить. Вы из Казани? Нет. А откуда? Москва. А как вы приехали? Конкурс какой-то? Мы танцоры. Да. На созвездие, что ли? Ой, йога не созвездие. А... фестиваль Казань. Да. Ага, классно. Мы хотели вас спросить, просто вот скоро наступает день рождения Габдулла Тукая, да, Всемирный день татарского языка. А, знаете ли вы Габдулла Тукая? Нет. Точно? Над песней надо и Туган, или Матут, ты тоже не знаете? Нет. Нет. Хорошо. Мы желаем вам узнать, кто он. Спасибо большое. Спасибо большое. Җәмәгать, без инде 20 минут дәвамында Казанның иң күләмле, иң зур, иң озын һәм иң күп кеше булган урам буенча йөрибез. Һәм әлеге вакытка 20 минут эчендә без бары тик бер кешене генә татар телендә сөйләрлек дәрәҗәдә бер кешене генә таптык. Һәм бу минемчә бик аяныч хәлләр. Шундый менә яңалыклар әле килеп чыкты. Эзләвебезне дәвам итәбез. Хәерле көн, сезнең исемегезне белергә мөмкинме? Хәерле көн, минем исемем Габдулла. О, бик шәп, димәк, сезнең Габдулла Тукайны белүегез табигый хәлдер, наверное, име? Ну, Габдулла татар халкының шагыйре, сын татарского народа Габдулла Тукай. Аның берәр әсәрен белмисезме? Су анасы, ул куадыр, мин чабамын, менә шул бер. Ярар, бик зур рәхмәт сезгә, бик зур рәхмәт. Габдулла Тукайның туган көне якынлаша. Сез бу шәхес турында нәрсә беләсез? Татарский поэт икән турында гына беләм. Бер әсәрләрен дә беләсездер. Юк, Су анасы, Шүрәле. Телебезне өйрәнегез, Тукайны укыгыз һәм безнең белән булыгыз.